Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul andagi yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tugan yer topshiruvini qoraysiz. Qabat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chiqarilishda quyoshli ham quyoshsiz kunni o'simliklar oqshlamani bir turli o'zlashtirami? Agrar universitetining yangi laboratoriyasida bu so'rovga javob topib bo'lashaq. Tuban tobin fermalarida bo'shab qolirga mumkin. Tug'anyoq agrofermasi investori tirlikchilik tobishla tugul degan fikrda. Yorti chaqirim yiroqlikdan mishka bilan suv toshib, mineral oqshlama qo'llanmaycha kabistalar o'ng'ish olib bo'lami? Shistay fermeri o'z tajribasi bilan o'rtoqlasha. Jimish og'ichlaridan mo'l o'ng'ish oluning tub siri nida? Ramziya Ahmadulina kengashlari bog'chachilarga yordam etmay qolmas. Bugungi topshiriqning tub temalari ana shular. So'nggi 15 yilda g'ana da iginchilikda ko'pma texnologiyalar yang'ordi. Tufroq ishkartuv agregatlarining zamon chalashuvini aytib tatarasi yo'q. Demak, o'simlikchilik tarmog'ina bilgichlar azirlovchi o'quv yurtlarida da ana shu yangiliklardan qolishmay otlarga to'g'ri keladi. Agrar universitetda birinchi qo'yilgan maqsad studentlarning praktik vaqtini uzunaytib hamoni tegishli yuqorilikka ko'taruv edi. Anga erishdi yetakchilik. Hozir esa o'qituv kabinetlarini oldingi texnologiyalarga negizlanib jihozlov burchi qo'yildi. Bu ishga universitet yetakchiligi respublikada ishlovchi turli kompaniyalarni da jalb etdi. Bu o'tnada agroximiyani o'rganuvda zo'r mumkinliklar beruvchi tajriba maydonchig'ini ochdilar. Studentlarning shodlig'ini xabarchilarimizda o'rtoqlashib qaytdi. Yangi laboratoriyani ochar oldidan agrar ministr studentlar bilan uchrashib, yangi praktika vaqtida eng tirishib ishlaganlarini rahmat xotlari topshirdi. Avul xo'jaligida so'nggi vaqtda erishgan natijalar turida ham avul yerida yoshlar uchun amalga oshirila turgan programmalar turida so'yladi. Yuqori o'quv yurtlarini tamomlab, ko'pdan tug'ilgani ishga o'rnashgan bilgichlarga to'lanadigan 300 ming so'm ham birinchi yil davomida oy sayin xizmat haqini ustama to'lanadigan 7500. Uyushma hisobına o'qishga kirgan studentlarga esa xo'jalik 10 ming so'm stipendiya to'laydi. Buning uchun yosh bilgich o'qib bitirgandan so'ng xo'jalikda kimida 3 yil ishlarga tegish. Bundan tashqari fanniy ish olib boruvchilarga da ustama to'lovlar qaralgan. Ministrlikda o'z tarafidan 50 maxsus stipendiya to'laydi. Uchrashuvga biznes vakillari da chaqirildi. Ular yoshlar uchun student shirindan teoretik bilimlarini turli uyushmalarda praktika shirinda to'liqlantiruv mumkinliklari turida so'yladi. Bunday tupli bilim bera turgan o'quv yurtlari bo'lganda kvalifikatsiyali bilgichlarga qitliq bo'lmayacagini umid bildirdi ular. Bulay birlikda ishlov studentlarga da akrinlab shinishga kirib ketarga yordam etdi. Ular da foydasini ko'ra, biz da yangi tajriba to'playmiz. Albatta, uchrashuv barishida studentlar agrar ministrga o'zlarini qiziqsindirgan so'rovlarini da yetkirdi. Tataristonda avul xo'jaligi ülkesindagi sifirlashtiruv ne qadar darajada tez borasың? Yosh bilgichlar uchun bu ülkada nindi yangi mumkinliklar ochila? Kechagina ministrlar kabinetida sifirlashtiruv proyektini yo'qlab chiqdik. Bu ülkede bizning bek zo'r mumkinliklar kuzatildi. Yil sayin turli uyushmalar tirikchilik ham o'simlikchilikni sifirlashtiruvga 3-4 milliard so'm akcha kiritdi. Uchrashuvdan so'ng tantanali ravishda yangi o'quv laboratoriyasi ochildi. Tuzuklantirilgan zamoncha jihozlantirilgan tajribalar o'tkaruv bo'lmasin, kelgan qo'noqlar da studentlar da qiziqsinib kuzatdi. So'nggi yillarda agrar universitetda tajribalar o'tkaruv mumkinliklari ortdi. Eski o'quv asboblarini zamon talablarina to'g'ri kelganlarini olishtirdilar. Yangi agroximiya laboratoriyasida esa hozir oshlamalarning o'simliklarga ta'sirini tog'inda terantin o'rganuvga yordam etashak Grow Box ismli maydonchiq borliqqa keldi. Bu bizga degan studentlarga degan yangi narsa. Shunda o'rganamiz o'simliklarga turli nurlanışның ta'sirin, bunda türlü spektrlarını yasarga mümkün. Şol türlü nurlarının o'simlikka ta'sirin o'rganamiz. Yoqti laboratoriyada o'quvi da rahatli studentlar. Hali bu yil g'ana magistraturani tamomlab aspiranturaga kirgan Anastasiya Axrarova da yangi laboratoriya bilan g'ururlanuvini yashirmadi. Во-первых, это новая лаборатория. Birinchidan, bu yangi shista yo'qti bo'lma. Bunda o'quv o'zi bir rahat. Studentlar bek qiziqsinib kiralar, so'rovlar beralar. Bundagi tufraqlar kolleksiyasi sig'nadan yitra.
Яңа лабораторияны ачу кысаларында Амони компаниясе һәм Казан аграр университеты җитәкчеләре хезмәттәшлек турында килешүгә дә кул куйды. Шушындый тәҗрибә бүлмәләрендә, аннары хуҗалыкларда практик тәҗрибә алган студентларда җиргә, авыл хуҗалыгы эшенә кызыксыну артыр. Алар шушы җиңел булмаган, ләкин кызыклы юлдан читкә тайпылмас дигән ышаныч уяна. Быелгы уңышны тыйнак булды дидек. Барлыгы 2 миллион 400 мең тонна чамасы икмәк җыелды. Соңгы елларда аграр министрлык комбайнчылар арасында конкурс башлаган иде. Ел сайын шушы бәйгегә йомак ясап, алдынгыларга акчаларда премиялар бирелде. Быел уңыш аз дип кенә әлеге конкурсны туктатмады оештыручылар. Комбайнның төренә карап, башкарылган эшнең күләмен бәяләп, быел да тырыш комбайнчыларның исемлеге игълан ителде. Алдынгыларга биреләсе премия фонды 10 миллион сум. Комбайнчыларның быелгы уракка карата үз фикерләре ничек? Мөслим районы механизаторлары белән әнә шул хакта сөйләштек. Август Мөслим агрофирмасында комбайннар эштән туктаган. Ә менә комбайнчылар өчен эш җитәрлек әле. Кыр караплары чагыштырмача яңа булса да, киләсе ел өчен тикшереп кирәк-яракларын күздән үк хәстәрләргә күнеккәннәр биредә. Кымбагыш бетте, менә әле недавно гына бетте. Күптән түгел битереп менә җуып куйдык агрегатларны. Шул хранениене итеп, чистартып бөтен иләрен. Дефектовка ясап сразу уже, нәрсәләр кирәк, икенче елга уже әйтеп, онытканчы запчастьларны заказать итеп куябыз. Соңгы елларда хуҗалыклар көнбагышка игътибар итә башлады. Ә бу культураның урагы соңга кала. Салкында эшләү комбайннарны да таушалта күрәсең. Кичкенәдән техниканың серләренә төшенеп үскән Динар моны яхшы чамалый. Бәлки чактан ук әти белән дә тракторында да эшләгән булды инде. Комбайнда да йөрдек, Нива комбайнда да, Енисей комбайнда. Аннары инде укып бетергәч, Сабутуга барып, армиялардан урап кайткач, шул Вамин бар, Ваминга эшкә кергән килеш инде. Шунда эшләдек беренче вакытта. Аннары шул август килде инде. Аннан сөт иле, просто молоко организациялар эшләде. Анда булдык. Тоже механизатор булып инде. Күпне күргән инде. 8 ел шул 12-21 тракторында чәчүләр чәчеп, шундый эштә булдык. Егетләр үзләре икмәк үстерә, үзләре җыеп та ала. Бу агрофирмадан республика конкурсында Динар кебек тырыш 7 комбайнчы катнашкан. Димәк, көндәшлек зур дигән сүз. Бәйгедә җиңү яулауда җайлы гына булмагандыр. Быел инде ипи артык теге уңдырышлы булмаса да бары кырлык елга карап инде төрле җирдә төрлечә булды инде. Кайбер басуларда теге сазлыкрак басуларда ипи әйбәт инде. Кайда теге сырт җирле теге тау битләрендә анда инде ипи юк дияргә була инде. Сирәк булды. Ну, булай инде зерновойны мин 22 мең тирәс суктым инде. Кымбагыш белән инде 33 мең сугылды инде. Алдагы елга караганда, işte яртысы да юк. Алдагы елны 47 мең булган инде. Хәзерге комбайннар эшләр өчен уңайлы, сүз дә юк. Туган як агрофирмасында да кыр карапларын кышкы саклауга кую белән мәшгульләр. Алар арасында республика бәйгесендә җиңеп чыгучы Илнар Сөләйманов. Ул да 14 яшеннән Дон комбайнын иярләгән егет. Быел агрофирмага 4 яңа комбайн кайтса, шуның берсен Илнарга биргәннәр. Елына күрә уңышында булдиндан субханалла диргә була, булган җыеп алдык. Менә кумбагачлар ниләр бергә шутлагачтым, шул 26 мең сейтнер шамасы уңыш җыйдык инде. Былтыр күпмәргә исең хатırlamыйм. Юк, былтыр комбайнда эшләмәдем. 2 ел трактор кайткач мин тракторда эшләдем, сериянда. Уңыш тыйнак булды дисәләр дә, игеннәрне чәчкәндә дә, тәрбияләгәндә дә күп көч куелган. Һава торышы чыгымламаса, зур уңышка өметләнгән булган аларда. Игеннәрне тәрбияләдә бик зур әһәмият бирелде. Шуңа карамастан инде без эшләдек инде дым саклау буенча күп эшләр эшләнде. Чынлапта елны карап инде икмәк алынды. Ул ярабый культуралардан инде 14-6 ситер алдык. Толайым. Бигрәк тә безне быел инде куандырды көнбагыш. Без инде 19-да 4 ситер көнбагыш алдык. Ул инде 1 ай элек уже бетте. Ул менә киптерелде, һәм инде салынып куелды. Аның инде бәясе артырды көтәбез. Шуңа әле ул складта сакланышта. Аграр министрлык премиясенә килгәндә, аны һәркем кызыксындыру чарасы дип бәяли. Комбайнчыларга түләү булай да аз түгел, әмма өстәмә акча эшне сыйфатлы һәм җәһәтрәк башкарырга этәргеч булып тора. Түләүләр буенча, ниләр буенча, хәзер елдан ел һаман расниклар ниләр арттырып баралар. Аллага шөкер диергә була инде шул. Бөтен премиялар ниләр бара, түлиләр ансын, әбиш әйткән әбиләрнең барысында үтәлеп бара. Дәүләттән дә менә бу госпремиялар ниләр тоже ансы тоже бик кызыксындыру чаралары бик яхшы. Теге кызыксынып эшлисең, стимул ае. Премия акчалары районнарга килеп җиткән инде. Шушы көннәрдә алар адресатларына да барып ирешер ди бәйгене оештыручылар.
Мөслим районының Туғаньяк агрофирмасына килгәч тірлікшілік белән дә кызыксындык. Чөнки узганатнада Түбән Табын авылыннан шалтыратып, фермада малларны бетерергә җыйналар дип зарланганнар иде. Дөрестән дә инвесторның андый нияте бар икән. Шаллы икмәге җәмгыяте җитәкчесе Рафаэль Юнусов телефон аша сөйләшкәндә моны яшермәде. Сәбәбе, алар өчен тірлікшілік тармагы табышлы түгел икән. Рафаэль әфәнде, әллә уйнап, әллә чынлап, ул биналар буш тормас, борчылмагыз. Біз анда капчык тыгу цехы, я булмаса чабата үрүне башлап җибәрербез диде. Чабата үрүчере күптән тарихта калды шул инде. Кинаялап көлүе булдымы инвесторның, анысын аңлап җиткермәдек. Ә бит 2013 елда Нарат асты, Мәлләтамак, Түбән Табын авылларында 2200 баш мөгезле терлек асралган. Шуннан бирле баш санын кыскартып килгәннәр. Бүген исә Түбән Табын авылы янындагы бердән-бер торакларда 1000 башка да тулмый мал саны. Ә бит республика җитәкчелеге сыер санын киметмәскә дип тәкърарлап тора инвесторларга. Эшләр булайрак барса, ташландык фермалар саны тагында артачак икән әле дип уйлап куясың. Шулык Туғаньяк агрофирмасының Сарман районы Саклаубаш авылы янында да бер дигән ремонт ясалган фермалары буш тора. Ә без авыл кешесен эшлитәргә, авылларны яшәтергә кирәк дип уфтанабыз. Әнә шундый күңелгә авыр уйлар белән кайтып китәргә туры килде. Ипи пешерүче Юнусов Рафаэль Сөләйман улының туган төбәгеннән. Туғаньяк агрофирмасының әлеге тірлікшілік фермалары бар яктан да түзек. Җитәкчеләре ул сарык фермаларында эре мал асрау кыен эш дип белдерсә дә, район җитәкчелеге киресенчә мөмкинлекләр җитәрлек ди. Состояниелар әйбәт, алар соңгы елларда күп инвестициялар керткәннәр, программа кормление стадом, программалар алып, яңа кормораздатчиклар алганнар, яңа телетниклар төзегәннәр. Теге фермалары яхшы, бу көндә бер дигән эшли, уртача 20 литр сөт сагалар. Туғаньяк агрофирмасы җитәкчелеге исә ел коры килде, терлек азыгын җитәрлек әзерли алмадык, шуңа маллар сатылачак дигән фикердә. Безгә кагылды бу Сыпагода. Җитәрлек күләмдә инде без пишән һәм инде сенажны сала алмадык. Терлек кытлыгы бездә күренеп тора. Җитмәгәнен каян сатып алырга туры? Ну, җитмәгән инде ул пишән сенажны инде кирәк булачак сатып алырга. Фораж белән инде мен ителгәнбез ителүгә. Ну, аның да кытлыгы күренеп тора пагага. Шул. Терлек азыгы җитмәү башсаны киметүгә дә китәргә мөмкиндер инде. Сынапта хак без инде терлекләрдә инде яхшы продукциялар башлаган идек. Бу инде киметүгә китерәчәгә кернәп, ну без инде күпмедер хәтта киметүгә тиештербез инде быел. Инде булай да Мөслим районына август компаниясе килгәч терлек саны шактый кимегән иде. Хәзер бу фермаларда бушап калса, район күрсәткечләре тагын түбән тәгәри дигән сүз. Туғаньякны мал бетерү дигән сүзләр йөри, но бүгенге көндә әле бер движение да юк, бүгенге көндә эшләп яталар. Чыннан да инде мал баш кимү безнең район өчен бик начар күрсәткеч. Булай да безнең район мөгезләр терлек әз булу сәбәпле инде. Шуңа инде без бу нигә бик каршы инде. Бу бит беренчедән продукция кими, икенчедән күпмедер халык та эшсез кала ферма үткәчтән, авылда бетә бит инде. Шуңа безнең район өчен бик начар күрсәткеч була инде бу, әгәр дә бетерсәләр малларны. Быел Туғаньяк агрофирмасы бер терлек башыннан ибары 12 сетне азык берәмлеге әзерли алган. Әмма район җитәкчелеге әйтүенчә, узган елдан калган запасларны да кушсаң, кышлап чыгарлык азыклары бар дип бәяли. Ә райондагы 4600 баш терлеккә азык әзерләүе җиңелләрдән булмаган быел. Туғаньяк агрофирмасының күрше Сарман районы Саклаубаш авылы янәшәсендә дә фермалары бар. Мондагы биналарда бүген кертеп терлек асрарлык хәлдә. Әмма биредәге торакларны 2019 елда ук маллардан бушаткан агрофирма. Сарман районында 10500 мөгезле терлек бар. Туғаньяк агрофирмасы 19 елда баш санын бетерде. Анда аңынчы 650 баш мөгезле терлек асралайы, шуның 300 савым сыер. 18 елда капитальный ремонт ясалган иде исә хөкүмәт программасына кирип бүтән помещениялары яхшы, кешеләре бар иде, эшләргә иде. Ветеринар яктан бернинди йогышлы авырулар чыкмады. Ветврачлар да урында, тәртиби ул яктан. Президентыбыз Рөстәм Миңнеханов үзенең еллык юлламасында да республикада мал санын киметмәскә чакырды. Большое поголовье сокращено в Камском, Устинском, Заинском, Аксубайском, Туличинском, Спасском районах и ряд районов. В некоторых районах, Дрожжановском, Верхнеуслонском, Бавлинском, Спасском, нет ни одного инвестиционного проекта по строительству ферм и, соответственно, дальнейших перспектив развития животноводства. Всем районам, допустившим снижение поголовья, необходимо совместно с Министерством сельского хозяйства подготовить дорожную карту по
его восстановлению. Авылларның киләчәген терлек, кош-корттан башка ничек күз алларга. Баш санын киметү мондый темпта дәвам итсә, авылларның киләчәге дә шик астында булачак. Татарстанда яшелчә үстерүче фермерларның артуы куандыра. Тик менә быелга кебек һава торышы коры килсә, сугару җайланмаларыннан башка эш харап. Чистай районы Кызыл Ялан авылы фермеры Илгиз Сабиров җаен тапкан. Кәбестәләренә суны ярты чакрым ераклыктагы күлдән мишкәләр белән алып килеп сиптергән. Әлбәттә, булай эшләү җиңелләрдән түгел. Шулай да быелгы уңыштан зарланмый Сабировлар. Бәясенә карата кәбестә белән шөгыльләнү үзен аклый диләр. Коры елны чыгымнарына ничек капларга? Әле монысыннан тыш киләчәккә планнар корырга да өлгерәләр. Булары хакында киләсе видеоязмада сөйләрбез. Бу кәбестәләрнең түгәрәкләнеп киткәненә әле бер ай гына. Яңгырлардан соң гына тын алдылар ди яшелчәче. Җәйге корылыкта сипкән су гына җитми икән кәбестәгә. Ансын да ярты чакрым ераклыктагы күлдән мишкәләр белән ташып сипкәннәр бит. Кичекмәстән су суыртып кудыру җайланмасы сузарга кирәк фермерга. Җир хуҗасы әйтүенчә, коры елның плюсларын да күрә белергә өйрәнгәннәр. Елы туры килсә файдасы бар инде. Но бездә булса, бөтен кешедә була бәясе юк дигән шикелле. Менә быел вроде урожай да юк. Бәяләр Аллага шөкер генә шуның белән тигезләшә инде шулай. Бер яктан кәбестәнең башка культураларга караганда акча киреме күбрәк, әмма мәшәкате дә аз түгел дип сөйли фермер. Хезмәте күбрәк инде яшелчәнең шул. Монда бит кул хезмәте в основном. Чүпләрен бөтенесен гербицид кулланмыйбыз без, экологик чиста үстерәбез инде. 2 ел җирне пар калдырабыз. Навоз кертәбез күп беренче елны. Икенче елны парда шуны эшләп торабыз, бөтен чүпләрне үтереп бетерәбез. Өченче елга гына туйс кәбестә утыртыла. Бик күп булды. Вредительләр бар инде, нишлисең. Сибәбез, но химияга теге күммибез инде кәбестәне. 2 тапкыр менә 2 обработка ясадык барбер. Шуңа прыскывательләр бар бит инде. Кәбестә мәйданы 10 гектар. Абыйлы энеле Сабировлар 300 гектардан артык җиргә бөртеклеләр чәчкән. Күп еллык үлән белән бер рәттән бәрәңге дә үстерә әле алар. Бәрәңгене балытылар җиргә специально чәчәбез. Шуның хакында бәрәңге урожай яхшы булды. Прям запланированный урожайны алдык. Бәрәңге кәбестәне базарда үзләре саталар. Ашлык пешәне үз малларына да җитә, кирәк булса саталар да. Авыл хуҗалыгында бер генә юнәлештә эшләү дөрес микән? Сабировлар елына 60 үгез үстереп итте сата. Монда җирле токымлыларда ит токымлы герафортлар да бар. Әтиләре фермерлык эшен узган гасырда ук башлаган булса, бүген аның эшен уллары дәвам итә. Гомумән бу Кызыл Ялан авылында һәр семьяда үзенең җирендә, үз пай җирләрендә эшлиләр. Күп хозяйстволар итчелек белән заниматься итәләр. Итләрен, значит, Чистай районында гына түгел, Әлмәт районына бар базарда саталар. Узган ел Илгиз агростартап программасында катнашып 3 миллион сумлык грант алган. Аңарчы 2015 елда энесенә дә дәүләт ярдәме тигән булган. Бу акчалар мал траклары, ашлык складлары төзергә дә, яңа техника алырга да бик ярап куйды ди егетләр. Алар бүген дә алга карап фикер йөртә һәм хәрәкәт итә. Кәбестәне үстереп була инде аны кирәксә. Кәбестәнең реализациясе бик бездә авыррак бит инде. Аны теге күпләп алмыйлар. Шуңа күрә менә кәбестәсе 10 гектар җитә дибез инде. Бәрәңгегә хәзер напор ясарга дибез. Бәрәңгене бит оптым сөйләшеп була инде, сатып була аны любой вакытта. Бүген Чистай районында 100дән артык фермер эшли. Районның 25% җирләре алар карамагында. Кемдер эшен туктата, кемдер дәвам итә. Кайсылары яңа гына фермерлыкка кирип китүчеләр. Кызыл Яланлылар әнә авыллары белән фермер булып көн күрәләр. Җир эшкәртү, мал асрау буыннан буынга күчеп барса гына, авыллар сакланып калачак диялар. Дөрес сүзгә җавап эзләү кирәкми дә. Быел көз туфрак дымга коргаксыды. Шуңа игенчеләр генә түгел, бакчачылар да аптырашта. Яшелчәсе өчен әлләни кайгырмасалар да, җимеш агачларының кышлап чыгуы икеле диләр. Тәҗрибәле бакчачылар туфракның коры икәнен чамалау белән агачларны сугардылар, тукландыру чараларында башкарып куйдылар. Күбебез бу эшләрне язын гына үтәсәң дә ярый икән дип уйлыйдык. Кара көздә җимеш агачларына тәрбия бирү серләрен озак еллар бакчачылык белән шөгыльләнүче Рәмзия Әхмәдуллина ачар. Бакчаны кышка әзерләү исә үзе бер осталык та, тәҗрибә дә сорый.
Рәмзия апа сүзләренчә, бу эштә иң беренче чиратта төп эш әйберне истә тотарга кирәк. Беренчедән агач куакларны зарарсызландыру, икенчедән туфракны ашлама белән тукландыру һәм әлбәттә инде тиешенчә дымга баету. Агачларны мул җиләк җимеш бирсен өчен әле су сибеп, анда нәрсәдер эшләү, ашлама кертү генә дә җитми. Агачларны көздән иң беренче эш итеп кырткычлардан, бөҗәкләрдән, авырулардан зарарсызландырырга кирәк. Иң беренче эш. Моның өчен мин үзем тимер купарусы кулланам. Кайнар суда эретеп, 10 литр суга 300 грамм кушып сибәргә кирәк. Бакчачы фикеренчә, мул уңыш алу өчен яхшы сортлы агач куаклары торту гына җитми. Аларга иң беренче чиратта тиешле тәрбия кирәк. Нәкъ менә җимеш агачларын тукландыру һәм ашлау төрле кырткычларга, авырларга каршы торырга, шулай ук кышкы салкыннарны җиңел кичерергә ярдәм итә. Моңа өстәбәле уңышны да бермә-бер арттыра. Шулай ук көл кулланам. Көл шеремә инде, ансы инде табигый ашламалар. Әгәр дә инде шеремәләр булмаган очракта, кешенең көлләр булмаган очракта, менә шушы ашламаларны алып, бакчачылык өчен сатыла торган урыннардан алып кулланырга мөмкин. Туфракның составын яхшырту максатыннан күп кенә бакчачылар доломитын бик еш кулланалар. Кирәкле күләмдә кальций һәм магнийдан торучы әлеге табигый ашлама туфракның өске катламнарында тигез рәвештә таркалу сәләтенә дә ия. Кемдер менә доломит аны куллана. Бу удобренияларны, ашламаларны кулланмаска мөмкин, кемдер доломит аны кулланырга мөмкин. Бер ияләшкән кешеләр аның файдасын күрәләр, бик яратып кулланалар. Мин аны көздән бакча җиләге насибе өчен кулланам. Викторияларга көздән шушы доломит аны гына сибәмен. Менә ел фасыллары нинди генә үзенчәлекләр белән килүенә карамастан, җимеш агачлары һәрчак дымга туенып торсын өчен тиешенчә сугарып кую да зур әһәмияткә ия. Бигрәк тә көз көне, чөнки эссе җәйдә, уңышка бай көздә артта калды, алда әле озын салкын кыш көтә. Язга кадәр агач куаклар хәл алсын, кышны да уңышлы гына чыксын өчен аларга тиешле күләмдә дым кирәк. Быел туфракның дымга сусавын барыбыз да яхшы белә. Сугару ашлама сипкәннән соң сугарсак әйбәт була, ашламабыз да эреп җиргә сеңә. Суны инде шул тиешенчә итеп, теге җыелып тормаслык итеп, сеңгән хәтлек сеңдереп сибәргә кирәк агачларга. Яхшы кышласын өчен, тамырлары эшемәсен өчен агачларның, шуның өчен әйбәтләп сугарып калдырырга кирәк. Менә хәзер нәкъ вакытта бу эшләрне эшләргә. Бакчаны кышка әзерләүдә тагын бер мөһим чара булып, әлбәттә инде агарту эше тора. Шулай да күп кенә бакчачылар яздан агарту күпкә отышлырак дип саный. Ләкин агартуның төп максаты матурлык өстәү белән генә чикләнми. Әлеге чара иң беренче чиратта агач куакларны зарарлы кояш нурларыннан саклауга юнәлдерелгән. Шуңа да агарту өчен иң кулай вакыт көз көне. Основная задача побелки — это защитить наше дерево от солнечных ожогов весенних, которые бывают у нас с января, февраль, март. Агартуның төп максаты агачны гыйнвардан алып март аена кадәр булучы язгы кояш нурларыннан саклау. Әлеге чорда кояш аеруча нык яктырта башлый. Өстәвенә әле кардагы чагылыш тәэсире нәтиҗәсендә икеләтә лупа тәэсире барлыкка килә. Шуңа күрә агачның кояш ягындагы кәүсәсе артыгын җылына, күләгәдәгесе киресенчә салкында кала. Шул сәбәпле кәүсә әкренләп ярыла башлый һәм агачлар бик каты зыян күрә. Әлеге хәлне булдырмас өчен агачның кәүсәсен һәм төп ботакларын агарту кирәк. Кечкенә генә нәзик ботакларны буямаска да мөмкин, ләкин мин барыбер дә буй җиткән кадәр аларын да буярга киңәш итәр идем. Молодые веточки не нужно белить, но я рекомендую белить, скажем, докуда рука дотянется, то есть свой рост. Менә шулай, һәрбер эшнең үз тәртибе генә түгел, үз вакыты да бар. Хәтта язын гына үтәлергә тиешле булып тоелган кайбер бакча хезмәтләрендә көздән үк башкарып куйсаң, күпкә отышлырак икән. Хәер, чананы җәйдән, арбаны кыштан әзерлә дип халык белми әйтмәгәндер шул. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын 30 октябрь 14 сәгать 30 минутта карарга онытмагыз. Борчыган сорауларыгыз, тәкъдим теләкләрегез булса, аларны WhatsApp номерына юллый аласыз. Шушы катлаулы чорда үзебезне һәм якыннарыбызны саклап яшик. Исәнлектә күрешүләр насип булсын.